бит без диеп, тарихта безнең эз диеп, пәйгамбәрләр заманыннан килә дип ышанып, бүген инде беттек диеп, шанлы чорны үттек диеп, Иваннар гаепле диеп, яшибез уфтанып. Бу хәзер сүз Айдар Хәлимгә. Сөекле татар җәмәгатьчелеге, сөекле туганнар. Мин һәркайсыгызны күрер өчен, һәркайсыдан сөйләшеп утыру өчен тартылган, сезнең турыда уйлаган, сезне бик сагынып килгән кеше. Һәркайсыгызның исемен әйтеп китәр идем татар дөньясына биргән өлешегез турында. Мин бүген бик икеләтә шатланам. Чөнки бу очрашу минем исем белән бәйләнгән булса да, мин әле генә күпме сәгать ярым вакыт үткәч микән, миңа килеп җитте сүз. Мин аңа үкенмим. Мин аңа куанам. Димәк, минем белән бергә шушы аш дастархан артына, шушы ашъяулык артына минем белән бергә утыручы, минем белән бергә сүз әйтүче минем туганнарым, көрәштәшләрем күп. Сез карагыз, без нинди төрле. Һәм Фәүзия ханым, рәхмәт сезгә бик кызыклы чыгышыгыз өчен. Батыр, милләтебезнең батыр, акыллы, сирәк, татар таңыннан сирәк төшкән чык тамчысы. Барысын да кадерләк. Шушы залда, карагыз, татарның бөек язучысы Миргазиян абыебыз. Бөек язучысы. Беләбезме без аны, белмибезме, бу инде икенче проблема. Икенчесе, без беләбез, никадәр аны яраталар һәм никадәр яратмаганнар өчен яратканнарын да без беләбез. Безнең язучыбыз, күренекле язучыбыз Мәскәүдә яши һәм милләтебез өчен көрәшүен дәвам итә Әлмәт Мөхәммәдиев. Фәүзия Байрамовны күрдек. Рауль Хайдаров. Тагын безнең, Әхмәт Саттар. Һәм безнең монда тагын кемдер бәлки әйтә алмаганмындыр, җәмәгать барысын да күрү без юлда. Мин бүген йокламадым да килгәндә, чөнки беләсезме, Казан халкы бит ул. Казан бит инде ул толерант, в кавычках. Ул инде кылана белә, националист ул. 40-50 ярым татар, ярым урыс кереп, вагонда яме көне төне буе эчеп, төне буе гитара шыкырдатып, бөтенләй йокларга бирмәделәр. Мин бүген күз дә йоммаган кеше. Шуңа күрә, әгәр дә кемдер якыннан күреп бетмәсәм, мин бик үзем канәгать түгелмен, ләкин мин сездән канәгать. Шулкадәр иркенлек белән, зур теләк белән килгәнсез. Бүген монда минем якташым космонавтлар отрядына чак-чак-чак үзенең менә шушы татарлык белән эләкми калган. Һәм МЧСның Россия буенча кайда ЧП, шунда коткару авиациясенә җитәкчелек иткән минем якташым, күрше авылдан, менә Үстамак авылыннан кардәшем полковник Зөфәр әфәнде, күрмә Зөфәр әфәнде. Бу кеше турында язу мөмкин булыр иде, әгәр дә бездә язучыларыбыз әгъзалык артыннан гына кумаса. Бар язучы, бар агъза. Татарстан Язучылар союзында агъзалар күбрәк язучыларга караганда. Менә безгә, Фәүзия әйтеп китте, безгә бәлки көрәшче язучыларны исәпләргә бер бармагыбыз җитәр, бер кулыбыз җитәр. Бигрәк тә имамнарыбыз китте шикелле Нафигулла хәзрәт. Кызганыч, Нафигулла хәзрәт, мин аңа бик шат, бик рәхмәтлемен, чөнки имамнарыбыз арасында көрәшче имамнарның берсе ул. Аларга да шулай бер бармак, бер кул җитәр иде. Без нәрсә? Иншалла дигән сүзне өйрәтеп, өйрәнеп алабыз да, шушы җитте дип түргә менеп утырабыз да, шушыны без әйе иманлык ние тәртибе, иманлык әйе үрнәк итеп күрсәтергә тырышып әйеме иншалладан ары үтәлмибез. Безнең кайгыларыбыз бик зур, ләкин безнең шатлыкларыбыз да бар. Менә безнең болай очраша алу үзе бер шатлык инде. Китаплар турында җәмәгать. Кыланып яшәргә кирәк. Если говорить по-русски, выпендриваться жить не стоит. Ягъни, Укый беләсеңме син? Укый белмисеңме син? Балаң укый беләме? Укый белмиме синең гаебең аркасында? Синең өеңә татар телендә матбугат килергә тиеш. Татар телендә матбугатның синең өеңә килүе шарт. Әгәр дә син бүген урамга чыгып, татар өчен көрәшә алмыйсың икән, өеңә керсен Казанның татарның нуры. Күрше урыс күрсен, какой он грамотный татарин, выписывает печать из Казани дисен. Шуңа гына баш итәдер бит безнең, гафу итегез. Һәркемнең өенә. Укый беләме ул аны? Укый белмиме? Бәлки туганына, бәлки сеңлесенә яздырыр. Возрастына карап, Казан утлары, Идел журналы, Сөембикә журналы, Татарстан яшьләре, Ватаным Татарстан килергә тиеш. Иренмәгез. Татарның аның акчасы булса акылы юк, акылы булса акчасы юк. Икесе дә җиткән татар сирәк. Шуңа күрә безгә инде акыллы да булып, үзебезнең кесәдәбезгә, кесәбездәге 250 сум акчаны алып, иренмичә почтага барып, откройте, пожалуйста, индекс 372 120. Казан утлары. Выписывайте, пожалуйста, мне Казан утлары. Сынҗанакайлар. 250 сум акча күп түгел. Нигә без шундый? Почему мы такие? Менә шунака кул күтәрәсең, әйеме? Әйтәм, иртәгә бер көн барып язылмый. Да кул күтәрә. Вот шундыйга әйләндек, чөнки иман юк. Мин сезне өйрәтергә, мин сезне теге чыбыркыларга чакырмадым. Әйтәсем килә, җәмәгать. Матбугаты булган халык кына исән. Эстоннар 1981 1 миллион. Ничек сакланды ислам милләте, эстон милләте? Беләсезме? Эстон милләте үзенең һәр баласына, һәм үзенә, һәм хатынына, һәм һәр кайсысына шушы үзләренең матбугатларын, әгәр дә ул балага яңа гына өйләнгән, то яңа гафу итегез, туган бишектәге бала икән, ул аны обязательно менә шушы газетка яздырып, 5-6 газетка яздырып, шулай итеп үзенең матбугатын саклар. Аңлыйсыз икән? Менә шулай итеп безгә дә сакларга кирәк хәзер. Чөнки безнең әгәр дә Мәскәвебезгә Казан утларда килмәсә, алар куана гына бит, чөнки хәзер инде яңа закон буенча, минемчә, хәтта Казаннан читтәге республикаларга да матбугатка да язылу тыелган дип ишеттек мин. Дөрес булса. Кыен имеш язылуы. Хаклар күтәрелгән. Мин әле үзем язылган булмагач, бәлки чынлап та шулайдыр. Менә бу мәсьәләгә проблемалар бик күп, җәмәгать. Мин сезнең вакытыгызны аласым килми. Шигырь уку рәхәт бит. Тоттым да менә рәхәт шигырь укып киттем. Миңа җиңел бит ул. Нигә миңа йөрәкне ертырга? Шулай бит. Но карагыз. Менә бу китаплар. Мин таныштырып китәм. Мин сезгә таныштырып китәм. Менә бу китапка игътибар итсәгез иде. Жить хочется. Бу минем татар баласының беренче сыйныфтан 11 сыйныфка кадәр татар сак татарча укып, рус телен на правах иностранного языка 4 сыйныфтан гына өйрәнә башлап, туган телендә укып, дөрес укытылып, туган теле аша рус теленә чыгып, рус телендә яхшы үзләштереп, татар теле белән рәттән рус телендә дә ярыйсы гына яхшы язарга өйрәнгән Айдар Хәлимнең 16 яшеннән бүгенгә хәтле язган, рус телендә язган публицистик үрнәкләре. Бундый китап бик кызганыч, миңа кадәр әле чыкканы юк иде. Әгәр дә чыккан булса, мин тагын да куанган булыр идем. Әгәр дә безнең үзебезнең татар телендә дә һәм башка телләрдә язган язучыларыбыз менә шушы публицистика. Моның төп темасы 309 закон. Мин 309 закон буенча 20 җитәкчелеккә Эльвира Набиуллина кадәр аерым хатлар язып мөрәҗәгать иттем. Медведевларга, Путиннарга, Зоркиннарга. Миңа 26 җавап килде. Алар арасында чагыштырмача яхшы җавап, детальный җавап Нургалиевтан, Рәшит Нургалиевтан иде, МВД министры. Мин һәр кайсысына төпле сораулар куйдым. Әгәр дә 309 закон кабул ителсә, татар телендә укытудан тыйсак, туктатсак, ул МВД һәм оборона министрлыгын ның эффектлылыгын арттыруда нинди хезмәт күрсәтер иде? Россияне яклауда, әгәр дә иртәгә сугыш башланса, татар телен тыю сезнең министрлыкка нинди ярдәм күрсәткән булыр иде? Алар совершенно җавапка сорауга җавап бирә. Алар бик дурак хәлендә калган. Мин моны ни өчен эшләдем? Чөнки мин китап язам. Китапның темасы «Роль русского языка», нет, трагическая роль русского языка в судьбе татарского народа. Трагическая роль. Не потому, что он язык плох. Юк, это великолепный язык. Яхшы тел. Әмма ләкин татар кебек басып алынган колониаль милләтләрен тизрәк бетерү өчен рус телен корал итеп кулланып, татар милләтен бетерү коралы булып хезмәт иттергән өчен. Татардагы бүген бөтен юньсез сыйфатларының нигезе чыганагы рус телендә, мат рус телендә, аракы рус телендә, ата-ананы сөймәү рус теленнән, күршене яратмау рус теленнән, урлашу рус теленнән, бөтен отрицательный каршы сыйфатлар рус телендә. Не потому, что язык плох, ә чөнки сабый чактан ук туган тел, ана теле аша түгел, ә чит тел аша баланы бозудан килеп чыккан сыйфатлар. Менә нәрсә килә. Ул әле тема күтәрелмәгән. Мин сезгә шулай да шул кадәр әйтәсе фикерләрем күп, мин сезгә бер шигырь укыйсым килә, исемә төште дә. Бу язылган иде Аврора Каримуллинга багышлап, бик күптән инде. Мин моны язган идем. Ригада Дубукта шикелле, кинәттә генә туган юллар инде алар. Аны бик яхшы тәрҗемә итте. Владивостоктан бер яһүд егете. Ул шушы шигырен сезгә укытып китәсем килә, рус теле турында әйттем дә, татар китабына. Безнең барыбыз да монда җыелуыбызның сәбәпчесе ул татар китабы. Хәтта без татарча укымасак та, сез карагыз. 1000 еллык татар культурасының нуры без хәтта татарча укый алмау грамотасына ирешсәк тә, без теләсәк, теләмәсәк тә, безнең бабайлар аша безнең нурга төшкән, безнең битебезгә төшкән. Менә шушы татар китабының нуры безне монда җыйган. Үзе ул русча сөйли. Үзе ул татарча сөйли дә белми, яза алмый кебек. Әмма ләкин менә әле Рауль бик әйбәт бу турыда әйтте, аны татар китабы чакырган монда. Как дивный цветок, что на камне возрос, как солнце, смахнувшее сумрак с пути, как сердце, что ищет ответ на вопрос, как слово, что жаждет свой вес обрести, рожденная волей ревнителей книг, явилась ли душу народа сберечь, раскрыла глаза, развязала язык, татарская книга, крылатая речь. Как разум, что дан мне природой самой, как путь мой, что с измала ввысь устремлен, как руки друзей, что повсюду со мной, как воздуха горного звонкий озон, ты светишь во мгле, как маяк моряку, источник любви, обретений, встреч, святыня, я в тебя в душе берегу, татарская книга, крылатая речь. Менә бит иманлы күңелгә төшсә, татарча тәрҗемә ителгән шигырь дә татарча үзебезнең телдә яңгырый. Чөнки иман бар тәрҗемәчедә. Тәрҗемәдә иман бар, ярату бар. Китапларым турында менә шушы китап ул жить хочется. Җәмәгать алсагыз, ул 5-6 гына данә. Әлбәттә, Фәүзиянең китапларында күтәреп килде, калдырмагыз. 5-6 китап. Әгәр дә сез анда аны күпмедер күпме суммага аласыз икән, алар барысы да милләтебезгә китап булып кайта. Миңа менә аңа да шулай ук шушы күлмәктән башка бер нәрсә кирәк. Бер нәрсә кирәк. Гафу итегез. Бу тора 500. Кыйбла. Кем татар әдәбиятын ярата? Тастымал алыгыз, тастымал, бер тастымал бәлки җитмәс, еларга туры килер. Мин сезгә әйтәм, икеләнмичә. Кыйбла 200 сум. Московский время, минем иң кыска романым бар. Рәхмәт менә Миргазиян абый авторында утыра. Татар вакыты дигән роман чыккач, Миргазиян абый зур рәхмәт аңа, сезнең алдыгызда рәхмәт әйтәм. Ул минем китапка бик зур югары бәя бирде. Һәм шуннан соң аны без татарча тәрҗемә итеп күрәсез аны. Иң кыска роман җир йөзендә шулай диделәр, Московское время. Аның мәгънәсе нәрсәгә? Татар трагедиясе, татар фаҗигасының сәбәбе. Татарның һәр татарның кулында сәгать бар. Ул сәгатен үз акчасын алган. Әмма время московское. Все, потеряно. Менә шуңа күрә, безгә әрләшергә ярамый вакыт. Әрләшергә ярамый. Әрләшеп без Казан ханлыгын бирдек. Кеше йөзен йөртеп, безгә кайвакыт йөртергә туры килә. Мин үзем дә кайвакыт йыртам. Чөнки мин түзәм, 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 түзәм дә. Мәсәлән, менә мин соңгы Хәтер көнендә Мәскәү Казанда минем чыгышым булды. Мин ни өчен әйттем элекке җитәкчебез турында? Чөнки 20 ел буена мин аңа ачык хатлар яздым. Шәймиевка. 20 ел буена мин аңа хатлар яздым, кабул ит, сөйләшәсе сүзебез бар. Юк. Мин аңа 20 ел буе 30-40 китап җибәрдем. Ул минем бер генә китабыма да рәхмәт әйтеп язмады. Ул минем бер генә хатыма да җавап бирмәде. Аптырагач, мин аңа инде нинди генә шартлар куеп очрашырга теләмәдем, әмма ләкин булмады. Шуңа күрә инде безнең милләттән лицензия алмыйча, әле кулларны юмыйча, иманга килмичә, милләт аңа үзенең лицензиясен бирмичә, Болгарга тотынырга һәм бигрәк тә татар милләтен басып алучы булып хезмәт иткән Свияжский кальгаларын, ягъни монастырьларын бастырырга тотынуга, аның аңа тоже татар милләте аңа лицензия бирмәгән һәм әле ул моның өчен бездән рөхсәт алырга без үткәрергә тиешбез. Референдум бирәбезме без иптәш Шәймиевка ул Свиярга тотынырга? Ни мәсәлән бирмим. Һәм милләттән акча җыеп, бер эш көнлек хакына шулай иттереп әйеме киләчәккә яңа бизнеска юл ачу, без мин уйлыйм, ул бик түбәнлек. Менә шушы һәм бик тырыш, бу балаларның бик яраткан китабы бик тырыш, татарча, русча бер 5-6 гына. Хәзер мин сезгә, сез хәзер мин сезгә бер-ике сез көтмәгән бер фикер әйтәсем килә. Монда сөйләш, озак сөйләдек без, җәмәгать су юк бу. Менә татар милләте без шул кадәр түбәнәйдек. Әйтмәсәң су алып керүче дә юк. Әйе, шулай, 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 шулай. Чөнки һәркем үзе турында. Ага, гел. Хәзер болай. Ага. Ну, мин сөйләмим кеше итәрдә. Ага. Җәмәгать. Менә без сөйләштек татар милләтендә булган сыйфатлар турында. Ни өчен без шулай? Ни өчен без таркау? Ни өчен без бер-беребезне ашыйбыз? Мин сезгә шуның серен ачасым килә. Сез телисезме? Яхшы. Моннан 15 ел чамасы элек минем чыккан китабым, юк, 20 ел чамасы элек минем чыккан минем книга печали, мин анда бер теманы кузгаткан идем. Икенчесе, менә мин аны яздым, по-моему, түгәрәкләнгән икән. Өченчесе теория ККМ. ККМ. Аңарчы мин сезгә ачам, ни өчен татар милләте шундый көнгә төште? Бу атала җир шары. 360 градус. Менә басканмын. Адәм баласы кайда туа? Ташкентта туамы ул, Нью-Йоркта туамы ул, Кәркәлтамакта туамы ул, аның өчен җир шарының уртасы. Человек там, где родился, это центр земли. Все. Туган. Менә мин әйләнәм, офык 360 градус. Бу минем җирем, минем күзем күрә. Бу минем, чөнки мин күзәтәм. Монда да кенә бер миллиметр бар, икенче кешенеке. Өченченеке. Менә шушы кеше 360 градуста яшәгәндә, әгәр дә бер генә градус җитмәсә, ул 259 градуста яши, ягъни аңа бераз җитешми. Татарда сүз бар, аның бәхете түгәрәк. Бәхете түгәрәк. Ә моның түгәрәк түгел, бер градус җитми. Не хватает. Вот шушы түгәрәк бүленә өч сферага. Мировое равновесие, ягъни галәми түгәрәк. Мировое равновесие. Галәми тигезлек. Галәми. Бу нәрсә бу? Моңа кадәр 50 ел буе сугыш буламы, булмыймы, сугыш була, булмый, иртәгә атом төшәме, төшмиме, атом төшәме, төшмиме, Америка безне 120 мәртәбә үтерә, Советлар Союзларны 139 мәртәбә үтерә, Америка үтерә, аны 200 мәртәбә, тегесе үтерә 500 мәртәбә, гел ярыш булды. Кеше йоклый алмады, иртәгә иртән кич кенә ятканда, иртәгә иртән исән сау уянырмы, кешедә тынычлык булмады. Ягъни кешедә мировой равновесие, галәми тигезлек булмады, кеше был растерян, 120 градус. Адәм баласы яшәргә кирәк. Аңа тынычлык кирәк. Аңа тынлык кирәк. Аңа кара бөтен нәрсә әйбәт. Иҗат итү өчен миңа әгәр дә бер генә градус җитмәсә дә миңа җитешми. Миңа гармония кирәк. Минем уже 120 градус юк. Отнять. Икенчесе. Экология. Ягъни мохит тигезлеге. Әгәр дә моннан 20-30 ел элек мин чиста ипи ашасам, чиста сөт эчсәм, чиста су эчсәм, чиста һава суласам, бүген инде хәзер чиста һава сулаучы, чиста сөт эчүче авылларда бетте. Карагыз шешәгә, мин киләм поездда. Без прибавления сушен, сухих молочных, подожди, сөткә нигә ул өстәлергә тиеш? Шешә име язып куелган, без добавления сухих сөт, язылган сөт дип. Подождите. Сөт дип язылгач, нигә аңа язып куярга без добавления? Димәк, без диләр дә добавлять итәләр, без диләр дә добавлять итәләр. Бөтен нәрсәгә добавлять. Шулай итеп, хәзер ашаганыбыз ипи. Безнең агу, ипиебез агу, сөтебез агу, суыбыз агу, һавабыз агу, кешеләр белән хәтта мөнәсәбәт тә агу. Исәнме, саумы дип әйтсәң, здравствуйте. Здравствуйте. Соң сау инде әйтәм, син бит татар баласы, исәнбез дип әйтергә өйрәтмәделәр менә сине. Да при чем я здесь? Мои бит виноваты, родители виноваты. Менә кая китә ул. Менә кая китә ул безнең шул кадәр тәрбиясезлегебез үзебезнең. Хәзер җәмәгать тыныч торсагыз иде относительно. Мин сөйләгәндә соңына өлгердем, җәмәгать. Соңына. Экологик равновесие тигезлек юк. 120 градус. Минус. 120 градус калды. Адәм баласы, менә мин авылда гараж малай. Мине тегендә кертмиләр, монда кертмиләр. Тегесе юк, монысы юк әйеме. Инде сөтемне тартып алалар да, ана бер тиен акча бирмиләр әйеме. Чабарга печәнем юк, тегендә болар бетте, все. Гараж, бала бар бит, бала. Бала. Гараж. Баланың мәктәбе юк, җыры юк, теле юк, музыкасы юк, моңы юк, Тукае юк, һәм иртәгә Тукай булырга, Сәйдәш булырга тиешле татар баласы, что ты калякаешь на своем татарчонок дигән фразаны ишеткәннән соң, йөрәге ярылып, гомер буе үзенең татар икәнлегенә үкенеп яшәп, милләттә иң яман чирләр рак һәм йөрәк чирләре тарала. Һәм бүген татар милләте иң чирле милләтләрнең берсе, не потому, что он, гафу итегез, малопослушный, а более послушный. Ул көрәшә белү сәбәбен гадәтен югалтты. Көрәшә белү. Көрәшә белмәгәнгә күрә чирли башлады. Ходай Тәгалә аңа төшергән зур зур сәләт. Ягъни инде теле дә булмагач, иле дә булмагач, җире дә булмагач, моңы да булмагач, мәктәбе дә булмагач, он спивается. Наркомания. Менә шундый көнгә килдек. Татар әдәбияты моны ача алмады. Без аны ачтык, безгә юл бирмәделәр. Һәм шуңа күрә, шуңа күрә, әгәр дә без бүген татар милләтенә үзебез түләгән налог исәбенә безнең балаларыбызны урыс мәктәпләрендә бөтенләй бетерәләр, юк итәләр икәнлеген аңлап, инде ул мәктәпкә балаларыбызны бирми башлаудан башлап, 2 баламы ул, 3 баламы ул, үзебезнең борынгы бабаларыбыз укыткан шәкертләр мәдрәсә системасына кире кайтмыйча, яландамы ул, авылдамы ул, баздамы ул, туфрактамы ул, абзардамы ул, татар балаларын туган телебездә үзебезнең милли мәдәни система буенча укыта башламыйча һәм үзебезнең мусульман налогын кире кайтармыйча, менә зря китте ул хәзрәтебез. Ашыгабыз бит без, шул ашыгабыз әйме. Менә шушы мусульман налогын, мәхәлләләр налогына кире кайтмыйча торып, без аякка баса алмаячакбыз. Авыр, әмма ләкин Ходай Тәгалә өметлене ярата. Без өметле. Без барыбыз барыбер бу юл авырлыктан чыгачакбыз, ләкин бик зур югалтулар аша. Шуңа күрә мин кайвакытта әйтәм, кирәкми миңа 7 миллион татар, бирегез миңа 1 миллион чын татарны. 100 мең чын татар булса да мин кала алам исә. Кара син 100 мең чын татарны бүген, үзең туган телен белгән, әдәбиятын белгән, сәнгатен белгән, горур, дини һәм көрәшче 100 мең татар булса, малай, бу дәүләт. Тегендә Монаколарда 12 мең аемы еврей тота дәүләт, гафу итегез. Хәзер нишләргә? ККМга киләбез. Нәрсә ул ККМ? Татарда бик юньсез өч сыйфат бар. Без барыбыз да моңа чирлибез. Барыбыз. Шул исәптән мин дә. Чөнки без бер милләт, без үзебез, үзебезнең аерым бер дәүләтебез юк булмагач. Җәмәгать. Нью-Йоркта яшисеңме син? Шулай ук Мәскәүдәме? Шушы чир белән барыбыз чирли. Беренчесе коллаборация. Юк, конформизм. Конформизм нәрсә ул? Дәүләтсез. Безгә дәүләтсез булган милләткә дәүләтебез ролен туган тел үти. Әгәр дә без гордый, горур милләт, милли хисебезне саклаган хәлдә, дәүләт ролен милләтнең теле, милләтнең дине үти ала. Шулай сакланган да безнең бабайлар 5 гасыр буе урыс кул астында. Ләкин без аны Сталинны алданып югалттык. Ленинны алданып югалттык. Югалткач, һәрбер шуны алгач, без кире кайтырга, кайта башларга тиешбез. Шуңа күрә безгә хәзер ни конформизм. Безгә дәүләтсез булгач, ничек яшәргә? Әһә, уң якка карыйбыз да. Әһә, ярар. Сул якка карыйбыз да. Ярар. Әһә. Без килешеп, кайсы яктан җил исә шул якка авабыз. Заполонивший нас колонизатор. Иртән балаңа татарча эндәшү урынына вставай, сынок дип әйтү уже коллаборация. Коллаборант. Чөнки ул үзенең теле исәбенә, үзенең дине исәбенә баласын боза. Коллаборация безнең һәр үзебезнең гадәтебездә, һәр гамәлебездә безнең коллаборация белән. Ну, коллаборация түгел мени? Карагыз, ни? Вот. Казан Кремле. Җимерәләр безнең мәчетләрне, Благовещение чиркәве, безнең татар мусульман мәчет урынына Благовещение калган урысның, анда мәчет урынына тәре куйганнар гафу итсәйме? Хәзер шушыны урыска карата бу кирилларга счет куясы урында без әйеме толерант кыланган булып Кол Шәриф мәчетен төзегән булабыз. Ләкин монда ук шушы Кол Шәриф үлгән җирдә Кол Шәриф хөрмәтенә без такта таш куймыйбыз әйеме бабайлар хөрмәтенә. Ә шушында имеш Крым татар, Казан Кремлен төзегән урыс белән татарга, татар басып тора, урыс утырып тора, һәйкәл куябыз. Коллаборация. Без, әнә, карагыз, әйе, Благовещение дә бар. Кол Шәриф тә бар. Беләсезме, без ничек татар әйбәт? Беләсезме, бездә чиркәү дә, бездә барса бергә рәхмәт, әйбәт яшибез. Тигез. Һәм шунда ук теге һәйкәл, һәм шунда ук монда йортларны җибәрәләр дә, Казанның 1000 еллык исемендәге зур мәйдан ачалар да, шушында әймән. 200 мең кеше җыеп, пиво бәйрәмнәре үткәреп, һәм Макаревич җитәкчелегендәге 200 мең кеше җыеп әймән, шундый пиво эчү әллә инде әймән, шайтан туйлар үткәреп әймән, шушында чучка ашатып, безгә Шәймиевкә акча биреп, 7 татар баласын ятим утыртып, шунда арбага утыртып, 7 ятим утырткан арба куялар. Без, без понятия Казан СССРда. Нәрсә ул? Казан алынганнан соң һәр татар баласын бүләк иткәннәр һәр урыс сугышчысына. Мин әйтәм, мин 5-6 мәртәбә барып карадым алар барган. Бу балалар кая баралар икән? Балалар хәер сорашып баралар алар. Казан СССРда. Надо же. Ничек итеп без үзебездә үзен көлдерәбез? Ә без чәчик, ә без әйтәбез, булышабыз. Әйбәт, әйбәт, молодец, уйлый белергә кирәк. Надо научиться мыслить. Менә коллаборация. Өченчесе, меркантилизм. Это тоже халявный корми. Меркантильный татар дигәнне курса ансы ипи, ашау, ни, кием. Менә шушы, әгәр дә без шушы сыйфатлар аркасында хәтта татарның иң яхшы сыйфаты булган, үзебездә сәүдәгәрлек сыйфатын да югалттык. Хәзер Казанның үзендә бәрәңге сатучы татарыбыз да калмады. Дөресе Азербайҗан кулында, еврей кулында һәм әрмән кулында. Сез һәр татар Татарстан базарларында татарны күрмисез. Мин сезне чакырдым, гафу итегез, әрләү өчен түгел. Без кая килдек дигәнне аңлап, хәзрәт, башларыгызны күтәрегез дип әйтергә килдем. Рәхмәт сезгә. Ташлар басты безне. 5 гасыр ташлардан изелсәң, таш күзеннән җандай чәчрәп чыгып, әйтү ләззәт икән, без исән, без исән, без исән. Җимертелгән шәһри Казан сыман, атылырга рәткә тезелсәң, җәһәннәмнән кабат күтәрелеп, әйтү ләззәт икән, без исән, без исән, без исән. Безне талап алар баемады, хәер сорашалар син күрсәң, без һаман бай, чөнки татарыбыз таңнан торып эшли, без исән, без исән, без исән. Хәзер, җәмәгать, мин сезгә, әлбәттә, монда сездә дә бер җыелгач килдек инде. Мин сезгә бер ике өч булса да яңа шигырьләрне укыйм, ярый. Тирлим, салкыйм әле. Мин түбәтәй, түбәтәй дә киеп тормам, чөнки тагын да тирләтә, тагын да тирләтә. Мөмкин булса тагын бер киңәш. Тагын да бер киңәш. Җәмәгать, чәчкәле түбәтәй кимәгез әле. Чәчкәле түбәтәй татар ир-атының хатынын, то есть характерын хатынлаштыра. Жемчуг белән, энҗеләр белән чигелгән түбәтәй кимәгез. Татарның бердәнбер түбәтәе кара түбәтәй, ир кеше. Минем кара түбәтәем бар, мин аны теге тирләрмен дип кимәдем. Шуңа күрә егетләребездә бер киңәш рәвешендә. Мин хәзер монда Фәүзия Бәйрәмовна монда булуына уңайланып, аңа язылган, атап, атап, багышлап язылган бер шигыребезне укыйсым килә. Менә кичә ничектер мин иртәрәк башланып китте. Өлгермәдем, мин килергә тиеш идем 4 сәгать, сәгать 4-кә. Шундый кыен миңа әзерлексез, потому что мин бик әзерләп куярга тиеш идем. Әй, җәмәгать, эшләр бик күп. Ай, менә. Мин бу шигырьне бик яратам. Фәүзия Бәйрәмова. Үзенә монда утыра бит ул. Ходай Тәгалә озын гомер бирсен. Җәмәгать. Шу хатын-кыз, менә Әлмәт алдарга бирмәс. Безгә ир-атларга үрнәк бирә, әйеме? Малай сыйдырмыйлар бит, шонталыйлар ир-атлар. Сыйдырмый, татар ир-аты бит ул көнчел. Полоса, полоса аны таладылар быел әйеме җәй көне газета. Нишлисең? Шушы хатынның халык милләттә, дөньяларда китга ара роленә бәя бирсәң, аңа таң калмыйча, аңа хәерле юл теләмичә, үзенә, гаиләсенә, балаларына, сөекле ире Җәмил хәзрәтебезгә озын гомерләр теләмичә ничек булдырасың? Фәүзия ханым, зур рәхмәт сезгә исәнлегезгә. Урам аша ике иммигрант әйтеп китим әле. Без аның белән янәшә яшибез. Шамил Усманов урамы 37 елда атылган. Хәсән Туфан урамы төшә Чаллыда. Почмакта Хәсән Туфан 20 ел утырып чыкты. Тегесе атылып котылган, гафу итегез, әйме. Һәм шул ике урамның почмагында минем йорт сул якта, уң якта Фәүзиянең йорты. Без тәрәзәләребез белән карашып торабыз, көн саен дә телефонда сөйләшү анысыннан сәгать саен дип әйтсәм дә арттыру түгелдер. Но һәрхәлдә урам аша ике иммигрант. Урам аша ике иммигрант, туган җирдә, Татарстанда, буран аша, гүя чит илләрдән, хәлеңне беләм, коштан дустан да. Кызыл чүпрәкле бау, безнең чик бу. Аучы халкы тотып колгалар, һәр куакның эчен савып, имеш, безне түгел, бүре сугалар. Урамнарга ялгыз чыкма дисең. Үзең белән ал бер сак дисең. Саксыз йөрим, беләм, догаң белән барыбызны, сеңлем, яклыйсың, барыбызны, сеңлем, саклыйсың. Бер камышның ике буыныдай, бер туй, бер буй, бер үк уйдан без. Җиргә сәләт булып туган өчен алдан һәлак булып куйган без. Аягүрә килеш чери кеше. Кояшы да әллә нишләде, синнән ялкын алып янды, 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 кеше арасына төшмәде. Синең тәрәзәңә карап яшим, анда ләйсән ява яшенләп, яшен күзен ачтым, шунда мәллә безнең татар серен яшергән. Яшен күзе күзәтү астында, яше белән тозлы кан ялый, үзәгендә яшь кенә абыстай, энҗе энә белән җан ялый. Урам аша ике иммигрант, туган җирдә, Татарстанда, буран аша, гүя чит илләрдән, хәлеңне беләм, коштан дустан. Тагын шуны өстәп әйтәсем килә, минем судлар барышында Айдар абый минем җәмәгать яклаучым булды. Елый-елый сөйләде, берәр сәгать сөйләде. Көн саен судларга йөрде, 40 градус салкыннар иде, үзегез беләсез. Шуңа күрә без Чаллыда күп язучылар түгел, Казан бездән ерак, 250 чакрым. Менә без бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезне яклап, әсәрләребез чыкса сөенеп, шунда ук хәбәр биреп, укыдыңмы, укыдың дип, шулай итеп бер-беребезнең күңелебезне күреп яшибез җәмәгать. Хәзер җәмәгать, сез уйламаган, без бит хәзер шигырь укырга да җиттек. Шул шигырь укуның ничек? Шигырь ул бик серле. Аны һәр укыган саен аның төбендә яңа фикер ачыла. Татар шул кадәр шигырьдән ераклашты, ул әтәк-сәтәк җырга кереп батты ки, әйеме? Ага, рәхмәт. Ай, мин моңа хатын шуны өйрәтә алмады инде никак. Моны ой, рәхмәт. Рәхмәт. Мин, ага, хәзер, җәмәгать, әйе. Менә шигырь. Татар шигырьдән ары тиз. Ни өчен? Чөнки бер ике кеше укысында концерты бармы? Чыккан, монда уже теге пар аракы күп эчкән, уже минем яртысы беткән, әйме. Аңа җыр кирәк. Моң ярата. Аңа моң инде ике алып селтәсәң, анда бер грамм акыл төшми ул чында. Анда ыбыр-чыбыр инде ул. Сразу татар тоела. Тирән шигырьне уку, шигырьне тирән аңлау үзе ләззәт. Менә безгә бер ләззәт бирә. Иске Кармәттә Хәсән Туфан музее. Менә карагыз, Хәсән Туфан, бөек вәкил әдәбият. Мин керәм, мине алып бардылар. Рәхмәт Рәшит Әйдүшкә, безнең глава иде ул чакта. Кинәт кенә мәрхүм үлеп китте. Хәмәдиев әйме. Вот. Керәм, бөтен сүтләр эчкә. Өер кебек, сары кебек кереп киттеләр эчкә бүлмәләргә. Ә мин күрдем дә моны, шаккаттым бер язуга. Музейда. Туган авылында Хәсән Туфан, Иске Кармәттә. Нәрсә язылган? Нәрсә язылган? Президиуму Верховного Совета СССР. Я обвиняюсь в основном в сочувствии к японским самураям. Прошу вас, как одного из лучших сыновей великого народа, направить меня на самый кровопролитный участок войны, дать мне поручение, требующее неминуемой смерти, одевшись в гранаты, броситься под военную машину с самураев, направиться в торпеде рулевым в сердце вражеского корабля, взорваться или дать подобные целесообразные поручения, чтобы спасти жизнь многих. 11 августа 1945 года Хасан Туфан. Карагыз. Карагыз. 1552 елда басып алынган халыкның улы, 3 яшеннән 60 яшенә хәтле ир бал ирләре кырылган халыкның улы, империя тарафыннан кулга алынган, атарга хөкем ителгән, 2 мәртәбә атарга алып чыгылган, 3 мәртәбә 10 елга төрмәгә утыртылган, аны утырга, аны утырып чыккан. Шуның азагында име кеше үзен утырткан, үзен басып алган милләтнең вәкиле патшасына хат яза. Шигырь комментарий. Мин һәйбәт улым түгелме? Кодрәтле империям. Төрмәңнән тәхтең алдында чал башкаемны иям. Мин һәйбәт улым түгелме? И шанлы империям. Төрмәңнән тугрыдан-тугры колыңны күрче диям. Миңа ат алды калдырмасаң да атың буласың килә. Миннән хат яздырмасаң да хатың буласың килә. Сиңа булган мөхәббәтем җан читлегемдә көйри. Синең өчен әзер үземә ясарга хиракири. Арык гәүдәмне ук итеп кордырт та син пушкага, аттыр мине көнчыгышка, самурай япошкага. Ясап миннән самурайны издерә торган бәләк, илдәшләр гомерен саклап мин генә булыйм һәлак. Бәйләп гәүдәмә тоташтан гранат бәйләм-бәйләм, шартлатыйм самурайларның иң куе җирен сайлап. Торпеда рулевоенда мина булып мин аңа шартлатып, дошман корабын күрсәтимче дөньяга. Музеен күргән сәгатьтә диссидент остазымның күз яшемдә буылып укыйм, диварда хат язуын туфанча нечкә киная, туфанча яшерен сабыр. Бу хатка 30 елдан соң орденлы булган шагыйрь. Бу хат күзгә күренәме? Ялгыш түгел, түгелме берәр ялгыш? Ялгыш түгел. Хак, татар хак, хак безнең шундый язмыш. Менә тарихны шулай укырга кирәк. Хәсән абый, авыл туфрагы җиңел булсын, татарның бөек шагыйре, безнең дөньяга чыгарган, мине шәхсән дөньяга чыгарган шагыйрь. Шушы сыйфатлары өчен империядән все-таки 2 хезмәт кызыл байрак ордены алды. Нишлисең? Без барыбыз да бер бала дәүләт милләт балалары, шулар барысын да белергә кирәк безгә. Сезгә хәзер соңгы бер-ике шигырен укысам, алар кызыксызлык сездә тудырыр кебек дип уйлыйм. Мин беләсезме, менә минем якын дусларым белән Газият абый да һәм Мөхәммәд тә, мин күптән түгел булып киттем. Сездә Нәзирә апаның белән безнең бит бик зур кунагыбыз Нәзирә апа монда. Нәзирә апа килүегезгә зур рәхмәт сезгә. Милләтебезнең утын учагын тоткан кеше дистәләр еллар буе безгә татарга ул ничә иңнәрендә ташып, ничә тонна китап ташып бушка таратты икән ул Мәскәүдә. Рәхмәт сиңа, Нәзирә апа, ярыймы. Шул кадәр озын гомер сиңа насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Мин булдым монда көз көне, сентябрь аенда кызым белән, менә монда минем якын туганнарым бар, Әлфия кардәшем, Фидрус кардәшем, мин аларда яшәдем, алар өйләрендә яшәдем, рәхмәт аларга. Мин шуннан кайткач, берничә, юк, кайткач ул дөресрәк монда монда укызган минем, мин сезгә берничә шигырь укыйм. Мәскәү, метро, революция майданы. Татарларны 140 кавымга бүлүче шовинист Валерий Тишковка. Мен үзенә ибәрдем подсрочный перевод. Җир өстендә янган урманнарның җир асларын баскан төтене, империя яна, тынала алмыйм, ахыры шушаның бетүе. Кеше дә күренми. Сөренле таш комиссарлар ничек кусыннар, тончыкканнар илгә наган тоскап, кызыл террор ачкан булсыннар матрослар. Алтын җылый, мәгънәсез картайды, бу явыз Иваннан таланган Казан алтыннары метроларга Сталин кулы белән ялманган. Көмеш җылый, татар хатынының хатыныннан өзгән балдак, беләзек алкасы бизи бүген канлы Кремльнең гранит палатлары аркасын. Бакыр җылый, кызыл гвардиннарда кеше куркытырга куелган, сында җылый, татар мөселманнан конфискаули миллион җиз комган. Кая бакма татар күзе карый, үтәмешләр чукындырылган, 100 мең татар ГПУ сак астында метро карбазларын чукыган. Мин ишетәм, әнә ташка орынып, тешкә сызылып китә көрәкләр, көрәк эче ташка сызылганда өзелеп кенә китә үзәкләр, дивар буйлап скелетлар йөгерә, политбюро чыга бавырдан, метро гөмбәзләрен гөр тетрәтеп, яңгырый базда безнең карурман. Кара сөрем ерып, сукыр тычкан, вагон алга килеп туктады, мин утырмыйм. Империя яна, янгын биле алган бит аны. Ә син, татар, котыласың килсә, батасың килмәсә сазлыкка, иман алтының ал, чык вагоннан, сәмруг кошка калма азыкка. Сезгә менә ике шигырь беләсезме? Чаллыда киләм, без Фаузия белән Сабантуй мәйданы янындарак торабыз. Мэрия якын безгә, мин почта икебезнең дә почта анда, мэриядәге почтада, шунда мин көн саен почтага йөрим. Безнең анда күпер шундый, эстакада инде ул. Эстакада астында бер музыкант гел трубада уйный. Мин анда туктаганда туктаган юк иде. Бу, мин туктап әйтәм, туктыйм әле. Туктадым, мин аларга ун сум акча салдым. И вот шушында шундый хәл булды. Мин аңа багышлап ике шигырь яздым, өченчесен язасы бар, менә шуны тыңлап карагыз, рус музыканты трубачысы турында. Күпер асты музыканты дип атала беренче шигырь. Урыс музыканты, җиз боргычы, исеме Василий шикелле, күпер гөмбәзләрен дыңгырдатып, эй ухнимлар белән җикерде. Эй ухним уйныйдыр мин килгәндә. Хәзер мин килгәч әйтә, а ты хочешь по-татарски? Ул миңа әйтеп бара татарча. Урыс кешесе шундый боргыда катып калдым. Кинәт КАМАЗында эшсез калып, аның тук күренгән ачларын тетрәндереп җибәрмәсме уйнап татарның их алмагачларын. Күпер астында машиналар анда, әйтәм, Василий, я говорит, не Василий, я Сергей, дип әйтә. Һәм елмайды дөнья, татар шундый, син исән-саумыни алмагач, илдә кыргый алмагач алмасын өзәр татар авылы калмагач. Музыкантка килеп хәер салдым, уйна дидем брат Василий, дубинушка авыр диде Вася, алмагачлар белән веселей. Күңелледер дөрес, моңардан да тормыш күңеллерәк була алмас, каз бәбкәсен йоткан бүре сымак татар авылын йотты бу КАМАЗ. Ул татарны, җирне, җырны йотты. Ничек тән чыдар да җан чыдар, нәләт сезгә качып грамота өчен мактап ил имгәткән җырчылар. Гөмбәздә авазлар дөбердәтеп, машина кайнаган ташкында уйный Вася их алмагачларын хакимият күпер астында. Уйный Вася, үзе миңа карый, уйнаганым дөрес микән соң? Дөрес, Вася, безгә караганда татаррак урыс икәнсең. Нигә? Мин үзем чыгышым белән Башкортстаннан, Миякә дигән районнан, менә минем якташым Зөфәр Миякә районыннан без икебез дә. Дим буйларыннан бик талантлы халык иеннан да, кызганычка каршы, соңгы менә соңгы чыккан кеше миннән дә булдым, соңгы 40 елда аннан беркем чыкмады һәм чыгу ихтималы юк. Чыгу ихтималы юк. Монда була алмый. Менә шунда мин инде үстем авылда, бик шаян авылда, бик акыллы халык, бик талантлы халык иде. Безнең яктан чыккан талантларны санап китсәм, менә карагыз, безнең яктан. Башкорт әдәбиятына нигез салучы Гали Гомәр, Төхфәт Янәви, Мифтахтин Акмулла, Мостай Карим, Сәйфи Кудаш, Фәридә Кудашева, Фатих Карим, иң эреләре. Бу инде кала инде, әйеме? Менә шушы яктан мин үзем дә. Шушында без ятим үсте мин, әти минем сугышта үлде. Сугышның азагында Словакиядә үлде. Мин аның каберен эзләп барып таптым. Нидә Словакиядә 88 елда. Менә шунда ятим үстем дип әйттем инде. Мин әтине күргән кеше түгелмен. Мин тугач, өченче көнне әти фронтка киткән, мин аның йөзен дә күрмәдем. Мин гомумән үз гомеремдә әти дип әйтмәгән, 70 яшькә җиткән карт хәзер. Менә бит, әйе. Менә шунда бер 10 яшьләрдә микән безнең авылда бик яхшы бер эш булды, ягъни безнең якта кермәгән, ул бердә яшелчә бит юк иде, әйеме. Суган инде безнең әни, инәй ашарга пешерсә, суган кемнән алыйм икән, сугансыз ашый алмыйм дип балалар. Эй, суган, бер суганга аның тилмерүе. Ул ничек булган, күрәсең, утыртырга орлыгы да булмаган, шулай. Ул суган бирсә, кеше ул суган аның өчен иң зур кеше инде, суган. Менә шуңа күрә бездә ачылды колхоз бакчасы, анда кыяр. Без инде авылның малайлары, кыяр урау буенча бер биш-алты команда оешып, шул иң уңган командаларның иң уңган командиры мин идем, кыяр урау буенча. Шул турыда сезгә мин кыярга төшкән малайлар турында балалар дигән шигырь укыйм. Төш вакыты күләгә төз сызганып балакларны төштек колхоз бакчасына без кыяр кунаклары. Өянкеләр, шадра үлән, сайладык позиция, юл уңса итәк астына 35 кыяр сыя. Кайтты, командир җиткерде каравылчыдан кинән, Шәрифҗан карт намаз укый Мисыр мәкаме белән. Яратамыз без бабайны, беләмез чамасын да, биш кенә урап китәмез биш вакыт намазында. Изү ачык, бил буыла, ул булсаң да буш була, командир бармак шартлата, я башлык бисмилла. Шуышабыз пластунча җиргә терәп күкрәкне, безне шулай шуышырга бабай үзе өйрәтте. Су белән кояш бәбәе, саумы әй кыяр туган, сөекле хуш исләремне кем генә иснәп туйган. Пешенгән туфрак, яшел җил, үтәрәт араларын, кайнар дым, яшь кыяр тәме, әллә нәрсәләр тагын. Я ихтыяр, булды кыяр. Өс берне шулай да карасалар, Шәрифҗан карт, малайлар ди, малайлар, полундра, тауга туры, карамый алдын артын, йөгерәбез, йөгереп булмый, гүябез йөкле хатын, шарт итте нәрсә, шарт итте командирыбыз Минҗан, безне узып менеп китте җиденче тизлек белән. Чәчелде бар кыярлары, куян мәллә куалый, үкерәбез туктаусыз йомшак җирен уалый, без көләбез, йөгерәбез тагы берне шарт итте, лә хәүлә инде көлмәскә миңа да чират җитте. Эттереп алды мендәрен утыра торган җиреннән, командирның үзен узып авылга кайтып керде. Кичләр ат кунасында әрнү качы елмайган Минҗан айтты, дошман безгә химик корал кулланган. Патрон урынына ул тоз дигән дә кул дигән, тозы латунный кемдер, кызы үсә бер дигән. Кайтты разведка шалтырат, инде калайдан чалбар дигән. Киттек, бабай ахшам укый, Мисыр мәкаме белән. Менә шулардыр. Сезгә сорауларыгыз юкмы? Сорауларыгыз булмаса, пожалуйста. Менә сез язучылар бит инде. Кайтып, я передаю просьбу молодых татарских мам. Какую? Алар әйтәләр, кибет в магазинах нету детских книг на татарском языке. А каких книг? Чтоб было толстый картон. Дети маленькие, китапларны укыйлар да шунда ук нечаянно иерталар. Это вы имеете в виду такое? Ну, вы знаете, это обложка, а если внутри, что вот эти вот, знаете, гармошка, вот это не хватает. Да, не хватает вот таких книг. Это я передаю просьбу молодых мам Татарстана. Хорошо. Еще у кого там, да. И менә үзем инде хочу, что я сама с 88 по 2002 год была руководителем татарской автономии, татарского общества «Ватан» тоже. Дүрт мәктәп ачкан идем. Татар мәктәбе Нижний шәһәрендә, Ханты-Мансийского округа. Детский садик ачылды, потом у нас было и... Это все было на бюджетной основе, и библиотека у нас ачтым, было. Но сегодня у меня от имени татарской общественности, у меня Айдар Халим и Фәүзия ханымга, вот очень большое спасибо хочу сказать. И Фәүзия ханым, примите вот эти вот цветы. Это, я думаю, что Айдар Халим не обидится, что это совместно это вам. Пожалуйста. Ак чәчәкләр булып калсын, ак кәгазьдә ак уйлар, сезнең уйларыгыз, безнең уйларыбыз. Татар китапсыз тулы татар булмый. Беренче ана, ата-ана, икенчесе аның китабы. Һәр көнне бер бит укыса да, матур кеше була. Акыл керә. Шунда акыл керсә, йөрәк эзли. Урыс әйткәндә, ум ищет, сердце находит. Строки, веру и способности. Тырыш халык татар. Аллага шөкер, ике журнал язам. Менә мин Мәскәүдә туган. Рәхмәт. Мәскәүдә үскән. Миңа 62 яшь, эшләм, пенсия. Китаплар алам. Шөкер Аллага, монда киоск бар. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сезгә бу очрашулар безнең шатлык белән, матур сүз белән, рәхмәт әйтәсе килә. Сезгә менә ераклардан килә. Күпме ана, Фәүзия ханым, күпме алар авылдан авылга тарихын яза, авылларын яза. Сораулары, җаваплары бик күп кешенең. Бөтенесе бик алып куеп булмый. Менә тырыш кеше тырыша, вакытын таба. Менә шул китап Онытырмын икән, шуны әйтеп куйыйм әле. Менә апаның чыгышы мәхәббәт турында әйтте ул. Җәмәгать, мәхәббәт, мәхәббәтле булыйк. Мәхәббәт без өйрәнгән теге любовь дигән нәрсә түгел, мәхәббәт иманлы булу. Безнең бөтен кайгыларның башында шушы мәхәббәтсез мәхәббәтебез югалттык. Тел белән бездән мәхәббәтне тазартып алдылар. Суверенитет өчен көрәш ул мәхәббәтне тартып кайтару өчен, ягъни за возвращение отнятой у нас любви. Шуны кайтару өчен көрәш. Ул не просто-просто так вот суверенитет. Ә ул менә мәхәббәтле булыйк. Безнең татарда сүгенү юк иде. Бер булган хәлдә татарда бердәнбер сүгенү бар иде. Эй, мәхәббәтсез. Шулай әйтсә, безгә берәр әби бабай, без инде үзебезне бәхетсез тоя идек. Менә мин сезгә барыгызга, үзегезнең хатыннарыгызга, ирләрегезгә, балаларыгызга җиткерегез дип, безнең мәхәббәтле сүзләр җиткерегез дип, сезгә бер мәхәббәт турында бер шигырь сөйлим. Барыгызга да ватан. Бөтен нәрсә миңа сихри күренә, яшь үләннең яшел асасы, читән аша күпереп очка чыккан Минебай бабайларының бакчасы, һәм өч көнлек ай да алтын бөре эңгер булып куера, ак тынлык сиреннәрнең зәңгәр күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Үзең шатсың, ә керфегеңдә яшь, мең газапка анда бер савап, матур буласың, батыр буласың килә, газаплы күзенә бер карап. Мәгънәсез яшьтә күпме мәгънә бар, сөям димәсәң дә син ярым, телде инде, йөрәгемне телде, сөюемнең ефәк хәнҗәре. Без бергә, без бергә булганнарга киң дөньялар бит тар тоела, без бергә, без, безнең күкрәкләргә, безнең күкрәкләр күкрәкләрдән коела. Сөеклегә сөйкем күктән иңә диләр, әйе, тик ясамыйк аңа ташлама, ак ялгышлык та кызганмыйбыз. Мәхәббәттән бит язмыш башлана, мәхәббәттән бит язмыш башлана. Яшьлегемнең гамәл дәфтәрендә җуелмас бу айлы яткылык, без бергәбез. Сирень күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Рәхмәт сезгә. Без Барселонада вот Щелково шәһәренә килдек. Былтыр сентябрь айында вот Айдар абый и Нурания Джамали, Хадисә Ширмән безгә килгәннәр иде. Өч аяклы ат дигән фильмны карадык. Айдар абыйның Өч аяклы ат дигән повесть әсәренә. Ул нидә Золотой мөнбәр Алтын мөнбәрдә җиңеп чыккан иде шул Нуранияның фильмы. Вот нәрсә әйтәсем килә, без тоже башта инде Ринат хәзрәт белән бераз генә курыккан да идек, кешеләр килмәсләр дип. Менә бүген дә безнең татарлар барыбер йөриләр, барыбер киләләр, барыбер тыңлыйлар. Менә сезнең белән генә түгел, башка язучылар белән дә күбрәк шундый очрашулар булсын иде. Безнең менә бу татар йортында да, и автономияларда да. Менә бер яктан Айдар абыйның да инде, Фәүзия ханым да, аларның бик төпле бит, бөтен шигырьләр дә төпле. Ул җиңел генә укыла торган шигырьләр түгел. Шуларга күрә алар үзләре аңлатып, үзләре укып биргән чагында ул шигырьләрне башка төрле без кабул итәбез. Мин шигырьләр укырга бик яратам. Но әмма дә ләкин менә тагын әле Равил Рахманинның шушы бик әйбәт шигырьләре. Безнең татарыбыз, татарлыгыбызны яратып язган, безнең халкыбыз турында, безнең динебез турында бик матур итеп язган шигырьләр, әсәрләр барсы да, вот Фәүзия ханым да, Бакадирлар китабы бик уже әйбәт. Барысы өчен дә сезгә рәхмәт. Нәрсә дип әйтәсем килә, и вот башка шәһәрләрдә дә шул киноны да күрсәтәсе килер иде. Шуңа күрә даже вот яшь балалар да, яшьләр инде, ну, 17 яшь, 20 яшь, әбиләр, барысы да безнең менә Щелковда елап утырдылар. Шул киноны караганда елап утырдылар. Әбиләр кайберләре ишетмиләр анда, нәрсәдер сорашалар бер-берсеннән, беләселәре килә. Ул киноны, наверное, бер өч-дүрт мәртәбә караганда гына, ну, чын мәгънәсен аңлап буладыр. Иң беренче караганда әле аңлап та бетермисең. Шуңа күрә вот Айдар абый, тагын да китсәгез иде, безне шатландырсагыз иде, и башка язучылар да безгә шулай килеп керсеннәр. Рәхмәт. Миңа бер ике Башкириядәге булган башкирский национализм турында, и Башкортстандагы татар мәктәпләре хәле турында, Башкортстандагы татар мәктәпләрендә татарча укытмаулары турында фикерегез. Менә шушы сорау. Әйе, сиңа да, менә бу Фәүзия ханымга да, бу сорау менә миңа да, менә башкаларыбызга да. Так что бу гомуми сорау. Менә, әлбәттә, Уфа татарлары тырышалар телләрен сакларга. Мин әйтмәс идем Башкирия татарлары дип, чөнки Башкирия татарлары түгел, ул дөрес түгел. Уфа татарлары. Менә шулай Уфа татарлары. Уфа татарлары тырышалар үз телләрен сакларга. Билгеле, алар көрәшәләр. Но көрәшләрнең әллә уңышлары әлегә күренми, нәтиҗәләре юк. Без булышабыз, бу шулай ук тоже булышлыктан әллә нәрсә килеп чыкканы юк. Менә Айдар Хәлим бу проблеманы үзе беренче мәртәбә күтәреп чыккан. Дөрес әйтик, дөрес, беренче ул күтәргән түгел, мәсәлә анда хәтта Тәүфик Әйди күтәргән. Аннан менә Айдар Хәлим тукып-тукып, ул чыгарып салды, менә 76, 86 ел, 86 ел чыкты, самый журнал, журнал, самый «Новый мир» журналы, чыккан китабы, это записки абориген. Вот шуннан башлап китте. Менә шуннан инде ул шушы хәлгә керде, и шушы хәлдән бу Башкортстандагы безнең татарлар хәле киң күләмгә чыкты. Аңа кадәр мин очрашканым бар иде, менә әйтик, нидә, Ялда, Ессентукида очрашам, кайда һәр иртә татар белән таныша идем. Менә Башкортстаннан ике татар, ике туган. Берсе башкорт, берсе татар. Мәтәле җыйда бар. Сез гәнә әтиң башкамы? Юк, әтибез бер. Әниең башкамы? Юк, әниебез дә бер. Әй, син татар, ә бу башкорт. Ә шулай язылды инде. Ничек инде шулай була язылды? Шулай язылды инде. Менә ул әгәр башкорт дип язылмасаң, син эшкә керәмесең, вот ул безнең исем бетергән. Ул башкорт дип язылды. Мин исем бетермәгән, мин татар булып язылдым. Бу 70 елларның кадрлар урталарында иде. Мин хайран калдым. Бу беренче мәртәбә шушы хәл белән танышу иде. Аннан инде соңыннан танышып киттек. Мәрхүм инде безнең дустыбыз бар иде. Тәүфик Әйди, биргә барыбыз да беләбез. Ул бу проблемалар белән тоже бик тирәнтен катнашкан кеше, кайгырткан кеше, татар милләтен, татар телен, татар әдәбиятын, татар язмасы буенча ул күп әйберләр эшләгән, язган кеше иде. Вот. Аннан менә Айдар Харипов нәрсә килеп килде. Аннан Фәүзия Бәйрамова, безнең Фәүзия ханым, ул тоже бу проблемалар белән шөгыльләнә. То есть, һәр татар кешесе, безнең татар кеше, татар, Уфа татарымы, Казан татарымы, Мишәрманнан башкасында да бер бер татар, анда аермасы юк. Только барыбыз да бу проблема турында беләбез, кайгыртабыз. Әйе, менә хәзер Айдар сөйләп, ул миңа бу караганда күбрәк белә бу проблема. Җәмәгать, әллә ни озак сөйләп торасы юк монда. Аңларга кирәк инде хәзер безгә. Башкорт проблемасы, Башкортстанда татар проблемасы ул бөтен Рәсәй проблемасы. Башкортстанның җитәкчелеге кузгаткан әйбер түгел. Аңларга кирәк. Татар милләтенә караш бүген Башкортстанда. Ул әле 1922 елда Уфа губернасы дигән 2 миллион татарны татар белән киңәшмичә Малый Башкирияга кушып, Сталиннан шул вакытта әле моннан 100 ел элек диярлек татар милләтен не каршы яңа геноцидның яңа формасын ачу. Әгәр дә 16-нчы, 17-нче, 18-нче гасырларда, 19-нчы гасырларда безнең Урал, ят, конечно, безнең татар галимнәре, безнең татарда галим калмады хәер, Башкортстан татарлары дип язалар, андый татар юк. Башкортстан дип язалар, Башкортстан галим. Әйтик, 12 гасырда Башкортстан галимнәре дип язалар. Башкортстанның оешканнары икән 1922 елда. Менә шуңа күрә ул әле Шушы заманнардан 18, 16, 17, 18 гасырлардан ук нидән чукындырудан качып башкорт булып язылырга мәҗбүр ителгән татарларны революциядән соң башкорт милләтчеләре шуны аңлап алып, ах, ты назвался грузным, полезай в кузов дигән политикадан чыгып, син записался башкиром, давай учись по-башкирски дип, бу татар милләтен тезләндерүнең бер формасы булды. Һәм бу аңларга кирәк шуны, җәмәгать. Татарны бетерү Россия, урыс патшалыгының, урыс җитәкчесенең татарны бетерү формасының берсе көрәше бу. Бу теге ниндидер Хәмитов, ниндидер Рәхимов уйлап тапкан гына нәрсә түгел. Әгәр дә алай булса, бу кадәр көчле бармас иде. Бүген мин сезгә авторитетлы рәвештә әйтәм, бүген 2 миллион татар булган Башкортстан дип аталган, мин Башкортстан дип атарга да уңайсызланам, чөнки Башкортстан түгел. Ул Башкортстан түгел. Башкортстан ул бәләкәй Башкортстан улай Баймак тирәсендәге 3-4 район. Этник башкортларның саны 250 меңнән ким түгел. Артык түгел. 250 меңнән артык түгел. Алар һәр миллион ярымга җитә безнең исәптә. Менә шушы халыкның бүген Башкортстанда этник татар дип атарлык татар инде милләт буларак калмады. Бүген Башкортстанда гына түгел, Россиядә дә бер генә татар мәктәбе калмады. Татар мәктәбе социаль ячейка буларак яшәүдән туктады ни өчен? Без алданабыз, җәмәгать. Атнасына татар баласын куркыту өчен бер дәрес, ике дәрес кертеп кенә татар теле кергән өчен генә татар мәктәбе дип атау ул җинаять. Ул бары тик татарны куркыту өчен генә тотыла. Татар баласы качсын өчен, урыс балалары аңардан көлсен өчен юри. Татар мәктәбе ул шундый мәктәп. Ул 1 класстан 11 класска кадәр бөтен телләр татар телендә барып, рус теле һәм рус әдәбияты көчле итеп укытылган хәлдә генә татар мәктәбе дип исәпләнә. Шуңа күрә сез монда теге Индраевга 101, 1152 микәнендә, без Мәскәүдә бар бер ике, анда бер ике дәресләр татар мәктәбе дип атауларга юл куеп без үзебезне алдаудан туктыйк инде. Татар мәктәбе бүген Россиядә юк. Шуңа күрә бүген Башкортстанда татар мәктәбе яшәүдән туктады. Калса, нәрсәгә бәйләнгән? Менә, әйтик, ну, бер 100 йортлы Кәркәле дигән авыл. Кәркәле. Ага, мәктәп бар, 15 бала. Шартлы рәвештә. Так, татар теле. Теле. Так, авыл дигән сүз. Беренче класс, икенче класс. Авыл. Бала чыкты дәрестән. А, ул дип өйрәнеп чыкты бит, нәйме? Ә, икенчесе бит. Обязательный государственный язык башкирский, шушы авылда. Башкирский. Это вот так. Башкирский, Оскар. Ничек языла? Пишется так, как слышится. А, О. Нәрсә бу? Нәрсә аңламыйм. Өстәвен аңлый. Бу махсус эшләгән татар баласын мәнтекләү. Аның иманын корыту, миен корыту, акылдан яздыру өчен В хәрефе белән У хәрефен бутап, татарча да яза белмәсен, башча да яза белмәсен, русча гына укысын дигән сәясәт. Бу Путин белән Медведев политикасы алып барган сәясәт. Һәм моңа кадәр Ельцин алып барган сәясәт. Бу теге случайно Башкортстанда бу генә күтәргән түгел. Бу рус милләтенең, рус дәүләтенең татарга каршы барган сәясәтенең чагылышы. Башкортстанда гасырлар. Шуңа күрә җәмәгать, мин белмим. Мин яздым, күрдегез микән, Звезда Поволжья минем чыкты, письмо Хамитову дигән минем исеме, конечно, Спасите наши души иде. Аны шәт укыйган исемне письмо Хамитову дип невзрачный на заголовок куелган. Звезда Поволжья газетасын укыштырасызмы әзрәк? Менә шунда минем чыккан юл. Хәтта шуңа ни өчен мин аны инде укыгансыз күргәнсез минем хатны әйеме? Шуңа президент бер хәтта алдык дип тә җавап бирмәде. Мин аңа җибәрдем 8 китап, 13 китаптан торган 8 килолы мин аңа посылка җибәрдем. Җир йөзендә бер генә президент та бер язучы да мондый бүләк кабул итмәде. Аны язганнан соң мин 90% белән егылдым температура, давление. 90% минем күтәрелде давление. Мин әле дә шактый минем давление югарыдыр әйме, аны үлчәгән юк, Аллага шөкер, исәнлек булсын әйме. Менә шулай итеп, хәтта алдык дип тә җавап бирмәде. Ни өчен? Да потому что картина ясна, мин анда әйттем. Я просто хотел распознать, кто вы такой. Поставленный очередной функционер или же вы революционер, реформатор на ниве народного просвещения. Вот он показал. Конечно, он же революционером быть, когда он поставленный. Он был, Фаузия, он Дәмәгатьләр, мин Башкортстан дип әйтәм инде, Айдар абый. Урал татарлары мәсьәләсендә, Башкортстан мәсьәләсендә мин тарихчы буларак та, сәясәтче буларак та бик күп эшләгән кеше буларак, мин дә фикерем әйтим әле. Әлбәттә, геополитик яктан империягә каршы көрәшкәндә без башкортлар белән бергә булсак яхшырак булыр иде, бәйсезлек өчен көрәшкәндә. Геополитик яктан. Әмма ләкин тарих шуны күрсәтте, башкортларга бәйсезлек кирәкми. Кирәксә дә татар белән бергә кирәкми. Хәтта татар белән бергә булса да татарга баш булып, аның тарихына баш булып, хуҗа булып, татарны аяк астында калдырып, менә колның колы дигән сүз әйттеләр бер көнне интернетта. Колның колы итү психологиясе, политикасы бар хәзер башкортларда, кызганычка каршы. Һәм бу уртак дәүләтне төзи алмау Зәки Вәлидиләр вакытыннан башланды. Без Идел Урал штаты төзи ала идек бер дәүләт башкортлар белән. Ул вакытта башкортлар поездның алдыннан йөгереп, Сталиннарга, Лениннарга килеп, үзләренә аерым автономия алып, бәләкәй генә, йодрык хәтле генә бер автономия төзеп калдылар. Аннан соң татар алырга мәҗбүр булды. Шулай итеп, Гаяз Исхакыйлар күтәргән Идел-Урал дәүләте, Идел-Урал штаты безнең чәлперәмә килде. Шуңа күрә Гаяз Исхакый белән Зәки Вәлиди үлгәнче бер-берләренә кул да бирешмәгәннәр, үләр алдыннан гына инде әйткән балаларга килеп бирешкәннәр дип, аны беркем дә белми. Бүгенге көндә башкортлар, башкортларга бәйсезлек кирәк түгел. Менә шуңа инаныгыз әле, җәмәгатьләр. Башкортларга нәрсә кирәк соң? Башкортларга зур тарих кирәк. Әмма ләкин тарих ул бер-ике көндә генә эшләнә торган эш түгел. Аны хәтта бер гасырда да эшләп булмый. Ул тарихны безнең бабайларыбыз мең еллар буе кайда кылыч тотып, кайда каләм тотып, кайда көрәшеп, кайда ничек татар бугазыннан Кавказ Каф тауларына хәтле төзегән дәүләтләре ул татарларның. Шуңа күрә без бүген башкорт тарих дип кенә без үзебезнең тарихыбызны чыгарып сала алмыйбыз. Әлбәттә, алар шәҗәрәләр язалар, Адәм галәйһиссәламнән башлап Тукайга хәтле, в том числе Айдар Хәлим дә башкорт булган дип, алар инде том-том китаплар язалар. Һәр татар авылы турында бүгенге көндә, Башкортстанда гына түгел, Уралдагы һәр татар авылы турында болар башкортлар дигән том-том китаплар язылган. Ул китапларны мин үз күзләрем белән күрдем. Курган өлкәсендә, Чиләбе өлкәсендә, Свердловский өлкәсендә, менә бөтен-бөтен җирдә, Оренбург өлкәсендә бөтен татар авыллары башкорт дип язып чыкканнар. Нәрсә өчен? Анысын да әйтик. Алар документ белән сөйләшәләр башкортлар. Бура архивларда эшли беләләр, документ белән сөйләшәләр. Алар нык эшли тарихта. Нык эшлиләр тарихта. Чөнки безнең бабайларыбыз ул вакытта җир алу өчен кайберләре үзләрен яздырырга мәҗбүр булганнар. Башкорт вотчинник дип. Ул башкир ул вакытта сословие булган, ягъни җир бирелгән булган сословный башкортларга гына, вотчинникларга гына. Татарларга җир бирелмәгән. Шушыңа күрә мишәрләр безнең, хитрый мишәрләр, бигрәк тә Төмән якларыннан, Темников якларыннан килгән, үзләрен башкорт дип аздырып, һәм балаларына да әманәт итеп әйтеп калдырып, татар булыгыз, әмма ләкин башкорт булып аздырыгыз, чөнки иначе җирләрегезне тартып алалар дип, революция хәтле шушыны тукыганнар. Без башкорт, без башкорт булабыз. Зәп-зәңгәр күзле, сап-сары чәчле татарлар шулай итеп үзләрен башкорт дип калган. Әмма ләкин 26 елгы перепись вакытында ас өскә килгәндә, яңадан миллионланган татар үзләрен татар дип аздырган. Шушы хәл барды 89-га хәтле. 89-да яңадан татарлар үз ниләренә кайттылар, татарлыкларына кайттылар. 2002-дә яңадан аларны башкорт иттеләр. Монда инде хәзер административ теге баскы дигән нәрсә. Менә быел нәрсә булган, без белмибез. Эш бик каты барды, салам бирмим, печән бирмим, баламны укырга кертмим, фәлән итмим, төгәл итмим. Әйтәм бит, хәтта менә Свердловский өлкәсендәге саф татар авылларына килеп, Уфа Шигире дигән авылга, мәктәпләргә барып, берәр мең тәңкә укыган балага да, укыткан кешегә дә акча түләп, Уфага барып тешләрен лечить итеп дәвалап, шушылардан татарлардан башкорт ясаганнар. Зәп-зәңгәр күзле сап-сары чәчле татарлар алар. Башкорт дип язып, Америкаларга чыкканнар, индеецләрне китергәннәр, инде негрны прямой күперләр ясап, татар балаларын башкортча киендереп, менә полный Минзәлә театры бар инде дөресен әйткән вакытта. Бу җәмәгатьтә, бу алдау тарихта, бу урлау, мондый хәл булырга тиеш түгел. Башкорт галимнәре әгәр монда утыралар икән, миңа үпкәләмәсеннәр. Кеше хисабына тарихлы да булып булмый. Кеше хисабына бәхетле дә булып булмый. Кеше хисабына бәйсез дә булып булмый. Әгәр дә башкортлар чын-чынлап бәйсез булырга телиләр икән, дәүләт төзергә телиләр икән, аны татарлар белән генә эшләргә мөмкин. Хәтта без урысларга да дәүләт төзергә өйрәттек. Аларның бөтен дәүләтләре, бөтен шәһәрләре Алтын Урда тарихы өстендә утыра. Болгар тарих өстендә утыра. Алтын Урда шәһәрләре өстендә утыра. Аларның бөтен чиркәүләре безнең мәчетләребез өстендә утыра. Шуңа күрә башкортларга тарихка күз салырга да, алар бары тик татар белән дус булган очракта гына милләт буларак исән кала алалар. Гафу итсеннәр, әгәр татар булмый икән, башкорт ул күләгә кебек юкка чыгачак. Менә әгәр әйбер юкка чыкса, күләгәсе дә юкка чыга. Аның бер эше килә, ана, ана шул сәбәп булышы, алар әйе, рәнҗетү, кешене рәнҗетү, кешенең канын, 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 исемен, исемен төшерү, анардан зур гына алар бетәчәк. Менә бик дөрес әйттегез. Авызымны алып әйттегез. Миңа бер дин әһеле әйтте, дөньяда иң авыр нәрсә диде, ул милли хисне, милли мине мыскыллау диде. Кешенең дин дә түгел диде. Кеше дин өчен тотынмый диде. Әгәр синең милләтең татар икән, ул йодрыкка тотына ди. Дин өчен тотынмаска мөмкин ди. Чаллыда бер мулла миңа шулай дип әйтте. Ягъни кешенең милли хисен мыскыллау, аның тарихын алу, син фәлән дигән дип аны мыскыллау, ул дөньяда иң зур гөнаһларның берсе. Кем безнең нимә мөмкин түгел, кем мыскыллый? Яһүди мыскыллыймы? Урыс мыскыллыймы? Башкорт мыскыллыймы? Әгәр ул мыскыллый икән безне, без аны якларга тиешбез, җәмәгатьләр. Шуңа күрә без башкорт дошманы түгел, әмма ләкин башкорт бүгенге көндә минем тарихыма, минем милләтемә, минем телемә дәгъва кыла икән, һәм аны юкка чыгарырга җыена икән, ул баррикадның теге ягында була инде, гафу итсен баррикадны. Ә бары вакытлар мин башкортларга да бәйсезлек кирәк дип йөрдем. Хәзер дә ул сүземнән баш тартмыйм. Әмма ләкин ул татар хисабына булырга тиеш түгел. Мин башкортларның бик күп китапларын укыдым. Дәреслекләрендә алар татарларны килмешәк дип язалар. Монголлар белән килгән кешеләр имеш, тегеләй әйткәннәр, болай әйткәннәр. Анда без менә урыс безне ничек мыскыл итә тарих китапларында. Башкортлар безне шундый тарих китапларын татар балаларына укыталар. Менә син татар баласын хәле күз алдына китереп кара. Синең ата-бабаңны килмешәк дип мыскыл итсеннәр. Бөтен китаплар шушылай. Укыган кеше буларак һәм шулар турында язган кеше буларак андый дип әйтә алам шушылай икәнлеген. Ә болай булып булмый хәзер. Шундый бәхетсез кешеләр дөньяда тора. Сез белсәгез инде, алар тиражлары китаплар йөзәр мең тираж белән. Культурада татар Башкортстан йөзәр мең тираж белән бушка таратыла. Йөзәр мең тираж белән. Менә мин үзем күрдем әле. Йөзәр мең. Анда татар дигән сүз юк. Гомумән, Казанский булса да китап. Үзенең бөтен культура алынган бездә. Айдар абый, я ул төрки ди, татар теле. Әйләнегез алмаса, я мөселман ди, ну татар сүзен әйтми. Беркайчан әйтми. Сез белсәгез, Башкортстандагы, Башкортстандагы сәясәтне белсәгез, ул яшәсәгез бер атна, ул күзләр маңгайга менә. Айдар абыйдан да кыйнадылар да инде. Аның инде безнең башына шартлаттылар кайвакытта. Безнең анда хөкем иттеләр. Безнең каталашкаларга да утырттылар. Без анда бөтенесен күрдек, инде татар яклап йөргән өчен. Бөтен аяк басып чыгып китәбез дә, как милләт итә башладылар. Әле дә кертмиләр дә, менә быел артистларны кертмәделәр, ансамбль артистларын. Халык саналганда кертмиләр дә, якын да китермиләр. Айдар абый белән мин анда беренче номерлы дошманнар инде. Ну, безнең хәзер шул хәтле тирәнәйде менә бу яра име? Моны төкерек белән генә ябыштырып куеп булмый. Моны сүз белән генә ябыштырып куеп булмый. Андагы татарлар да безнең хәзер килгәнне яратмыйлар, ботак кына йөрисез дип. Андагы башкортлар безне дошман итә, шуңа күрә мин хәзер пауза бирәм, Айдар абый. Араларына кермим. Ә синең интернетта язганың, бәлки Татарстан белән Башкортстанны кушып бер республика ясарбыз дигән. Бик сак булырга кирәк бу әйбер белән, бик сак булырга кирәк ни өчен? Беренчедән, әгәр без Татарстанны югалтабыз икән, безнең декларациябез югала, референдум нәтиҗәләре югала, конституция югала. Әле Башкортстан белән кушылып син кем буласың? Кем дип аталасың, беркем белми. Иң беренче син югалтасыңны уйла. Һәм аның башкаласы алар һичшиксез әйтәчәкләр, Уфада булырга тиеш ди. Һичшиксез без анда әзчелек булып калырга мөмкин. Шуңа күрә кушылу белән бик сак булырга кирәк. Менә Татарстаныбыз бар, Татарстаныбыз булсын. Мин анда әйткән идем, Уфа белән кушылып, Уфа татарлары. Аның өчен бит әле бүлеп алырга кирәк алар Башкортстаннан. Кирәк сиңа аны. Аны бүлеп алып булмый. Бүлә алмыйсың инде, бүлдерәләр. Хөрмәтле милләттәшләр, без башта шигырь турында, әдәбиятыбыз турында, уннан соң чак кына политикага да кереп киттек. Нәрсә дип әйтер идем мин? Мин Башкортстан татары. Уфа татары. Уфа татары. Урал. Менә быелгы әле үткән сан алу мәсьәләсе турында нәрсә дип әйтер? Безнең күп татар авылларын, шул ук саннан Кәркәлә авылын, менә Айдар туып үскән, Айдар дип әйтәм, гафу ит, без яшьтәшләр. Шуннан тагын Җилдәр авылы, 100% татар. Баязит авылы, 100% татар. Кашаган, Ишле. Кашаган, Ишле, шуларны башкорт дип язалар. Менә Үстамакка безгә, мин яшәгән авылга килмәделәр. Ул турыда пропаганда да булмады шундый, ни дә булмады. Алар, мин анда глава булып эшләдем чак кына, 2 ел ярым. Ну, эшләп булмады. Ни өчен килешеп булмады башкорт түрә белән, безнең район түрәсе белән. Потому что мин чакырган идем и Айдар Хәлилне дә шигырь кичәсе үткәрергә авылга үзебезгә. Шуннан башка ниләр дә. Менә әле шушы көндә безнең районда Казан утлары юк диде. Безнең район, татар районы. 70% безнең халык татар. Казан утлары юк иде. Мин үзем бүгенге көндә үзебезнең авыл өчен үземнең акчага башта 5 журнал алдым. Менә быел Алла бирсә җитәчәк 15-кә безнең минем авылда. Миякә районында уже тагын бер 15-20-гә җиткеребез. Алла бирсә татар китапларын, татар журналларын. Мин сезгә әйтер идем тоже, менә монда утырган кешеләргә, һәрберегез берәр журнал, татар журналы алып, үзегез укып, үзегезнең балаларга укытып, аңлатып бирсәгез, безнең өлеш булыр иде татар телен саклап калырга, татар халкына чак кына уңай караш тудырыр иде менә шушы Мәскәү иендә дә. Мин үзем Мәскәү кешесе. Москва, мин 80 елдан бирле монда Москвада яшәйм. Ну, әле хәзер инде күчтем Башкортстанга, умартачылык белән шөгыльләнәм. Нәрсә дип әйтәсең килә тагын өстәп? Бүгенге көндә информационный технологиялар шулай безгә кирәк, керергә, үзебезгә ачырга кирәк. Татар теле сайты, интернетта. Аңа бер төрле дә киртә куеп булмый. Мин әле үзем ачтым сайт, үземнеке, лично үземнеке. Анда классташлар, сабакташлар, аннан соң очучылар. Шул сайтлар минем бар. Менә хәзер инде минем теләгем бар шул татар телен ачырга. Татар телен анда татарларны, татар халкын безгә берләштерергә кирәк ничек тә. Ә ничек берләштереп була? Менә шушы китапларны таратып, шушы китапларны алып, журналларны алып, монда Айдар ханым әйтеп китте. Нинди журналлар? Казан утларын, Сөембикә журналын, Казан яшьләре, барысын да алып, үзебезнең балаларга шуларны өйрәтеп. Минем Аллага шөкер, ике бер улым, бер кызым бар. Ялкын журнал, балаларга шундый яхшы малай, ялкын балаларга. 150 сум тора. Балаларга мин үзем тырышам укытырга. Сезнең миңа сораулар бар? Бөек ханнар зиратында сарык көтүе җим таба, татар каны тамган җирдә гарип бөркет канат кага, иркен даланы кым күмгән, бөек ханнар күптән үлгән, сүзебезгә ятлар без, Тәңрене саткан сатлар без.